Bola City Холығара Кембридж мәктәбендә беренче профессиональ татар композиторы Сара Садыкова иҗатына багышланган әдәби-музыкаль ачык дәрес узды. Чарада мәрхәмәт, милосердие хатын-кыз депутатлар һәм Сара Садыкованың кызы Әлфия Айдарская катнашты. Дәреснең матур мизгелләре хәбәрчебез Айзилә Батырханова әзерләгән видеоязмада. Халкыбызның сөйекле композиторы, җырчы, Тукай бүләге лауреаты Сара Садыкованың тууына 115 ел тулуга багышланган чаралар дәвам итә. Чираттагысы Bola City Холыгара Кембридж мәктәбендә оештырылды. Укытучы апалары сабыйларны Сара Садыкованың тормыш юлы һәм аның кабатланмас иҗаты белән таныштырган. Сара апа турында белемнәрне ныгытып, ачык дәрестә улар беренче татар хатын-кыз композиторының җырларын башкарды. Сара Садыкованың шәхес буларак бүген безнең хатын-кыз депутатлар берлеге бүгенге кичәдә. Шуннан да менә хатын-кызлар шундый мәшһүр шәхесләр, без хатын-кыз депутатлар алар турында халыкка сөйләмәсәк, алар турында халыкка җиткермәсәк, кем эшләсен дигән фикердә булдык. Шуңа күрә менә бүген Сара Садыкованың беренче чиратта хатын-кыз буларак аның җиңүләре, аның тормышы турында сөйләп үтәсебез килә. Ул шуннан да беренче татар хатын-кызы композитор оешмасына кергән. Ул иң беренче булып татар хатын-кыз җырчысы Чайковский консерваториясендә укый. Ул беренче булып танго стилендә, татар телендә танго җырын башкара һәм яза. Ул беренче булып татар опера театрын ачып җибәрә, Сания операсын башкара. Шуңа күрә менә шуннан да ул тарихта калырлык һәм аның белән горурланырлык искиткеч хатын-кыз шәхес һәм әйдәгез без аның турында юбилей елларында гына түгел, ел сайын аның турында искә төшереп, аның иҗатын халыкка таратыйк. Кичәдә Биби Сара моңнары китабын тәкъдим иттеләр. Сара апаның нәшер ителмәгән 143 җыры бу китапта урын алган. Ноталарын кызы Әлфия Айдарская тапшырган. Киләчәк буыннарга кирәк бит инде калдырырга аның җырларын. Наследие, как говорят, творческое наследие. Әйе, яшь буын үзенең данлыклы милләттәше, калфаклы сандугачы Сара апа Садыкова белән горурланып үсәргә тиеш. Айзилә Батырханова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.